Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Утыз 4 ел эфирда. Луч телекомпаниясы бүгін Олы юл башындагы кебек бер зур гаилә булып кала белә. Яңа проектлар бик кызыклы була, яңа передачалар аннан да кызыграк була. Шуның өчен без бер урында тормыйбыз. Әлмәтлеләрнең бөек ватан сугышы елларындагы өлеше. Аларның исемнәре мемориаль такталарда һәм музейларда мәңгелештирелгән. Бу кешеләрнең туган җирне саклаганда күрсәткән батырлыгы, фидакарлыгы якташларының һәм киләчәк буыннарның һәр вакыт горурлык һәм соклану хисе уятачак. Ялга әзерлек. Әлмәт урам театрлары фестиваленә әзерләнә. Бик зур рәхмәт безнең Татнефть идарәсенә. Шундый матур фестиваль рамкаларында дип әйтим дөрүшә. Безнең балалар больницасына да шундый спектакльләр алып килеп безгә күрсәтү өчен. Утыз 4 ел үзлексез иҗат, инновацияләр, меңләгән сәгатьләр, монтажланган материал һәм яңалыклар сюжетлары. Бу еллар эчендә Луч телекомпаниясе көньяк чыгышта яшәүчеләрнең алыштыргысыз тормыш эшенә әверелә. Без бик күп кызыклы вакыйгалар һәм проектлар аша үттек. Бик күп вакыйгаларны, төзелеш, ачышлар һәм мавыктыргыч кешеләрне төшердек. Алып баручылар, хәбәрчеләр, бухгалтерлар, машина йөртүчеләр, операторлар һәм башкалар. Луч телекомпаниясе бүген дә Олы юл башындагы кебек бер гаилә булып кала. Уважаемые коллеги, доброе утро. Сегодня у нас с вами радостный и очень ответственный день. Сегодня наша телекомпания отмечает 34 года со дня основания. И сегодня я хочу вам сказать одну приятную новость. Луч телекомпаниясе редакциясендә эш көне шулай башлана. Монда нәтиҗәләр ясала, планнар билгеләнә һәм яңа идеяләр туа. Планеркалар көнгә бурычлар туа торган матур традициягә әверелде. Аннары һәркем эш урыннары буенча таралыша. Чөнки 19 сәгатьтә без тамашачыларга төбәкнең төп вакыйгаларын, спорт, мәдәният һәм иҗтимагый тормыштагы яңалыклар турында сөйләргә тиеш. 34 года – это серьезная дата, за которой стоит огромный путь телекомпании. Но мы уверенно встречаем этот день, потому что у нас есть главная команда. Это профессиональные, увлеченные своим делом люди, которые искренне любят свою работу. Именно благодаря команде телекомпания сегодня живет, развивается и с уверенностью смотрит в будущее. Мәгълүматны максималь нәтиҗәле җиткерү өчен без вакыт белән бергә цифрлы трансформациягә юнәлеш алабыз. Интернет хәзер иң перспективалы юнәлешләрнең берсе, һәм ул бездә актив үсә. Ул инде безнең Telegram каналыбыз, һәм инде ВКонтакте челтәребез. Былтыр ел азагыннан без инде безнең чат-ботыбызны ачып җибәрдек. Бирдә язучыларыбыз үзләренең проблемалары турында хәбәр бирә ала. Ул инде төзекләндерү буенча яки коммуналь хезмәтләр сораулары буенча, инде без үз өлешебездә, үзебезнең сюжетларыбызда шушы проблемалар турында зур аудиториябызга җиткерергә тырышабыз. Без тамашачыларыбызга гына түгел, тыңлаучыларыбызга да якынрак булырга телибез. Продуктларыбызны радиога да урнаштырабыз. Теләүчеләр өчен безнең телекомпания буенча экскурсияләр аша телевидение дөньясы белән танышу мөмкинлеге дә тудырылган. Без туры эфирлар уздырабыз, спорт чараларыннан онлайн репортажлар алып барабыз. Ветераннар һәм тыл хезмәтчәннәре турында сюжетлар, фильмнар төшерәбез, конкурслар үткәрәбез һәм бүләкләр бирәбез. Еллар узган саен күбрәк кызыклы телевизион тапшырулар барлыкка килә. Безнең телекомпания һәр елны яңа передачалар, яңа проектлар булдырабыз. Шуңа күрә һәр елдан безнең мөмкинчекләр күбәя. Яңа проектлар бик кызыклы була, яңа передачалар аннан да кызыграк була. Шуның өчен без бер урында
тормыйбыз. Сез экранда еш көрген ижади состав безнең коллективның бер өлеше генә. Әлбәттә, административ блок безнең башына йөртүчеләрдән, реклама менеджерларыннан, бухгалтерлар, чыгаручы мөхәррир һәм башка күп кенә хезмәткәрләрдән башка Луч гаиләсе тулы булмас иде. Без 34 ел эфирда һәм бу уңышлы озак еллар дәвамында эш итү һәрберебезнең эшебезгә чын ярату һәм тугрылыгы белән мөмкин булды. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәтлеләр бөек ватан сугышында катнашып, югары дәүләт бүләкләренә лаек булган геройлары белән шиксез горурлана. Аларның фамилияләре урам исемнәрендә, мемориаль такталарда һәм музейларда мәңгеләштерелгән. Алар арасында Советлар Союзы геройлары Мотык Әхмәдуллин һәм Никита Токарликов. Шулай ук Дан орденының тулы кавалерлары Михаил Алаев, Гарафетдин Салахетдинов һәм Корбан Тимергалиев. Якташыбыз легендар Катюша командиры Бары Йосыповны да билгеләп үтмичә булмый. Аларның язмышлары һәм җиңүгә керткән өлешләр турында алдагы минутларда сөйләрбез. Әлмәт районыннан фронтка 18640 кеше киткән, 8501 өйләренә кайтмаган. Алар арасында Никита Токарликов та бар. Ул 1918 елда Кәләй авылында крестьян гаиләсендә туа. 1939 елда Кызыл армия сафларына алына. Аның өчен каты сугышлар 1944 елның 23 июнендә башлана. Балтыйк буенда совет сугышчылары дошманның уйларын боза һәм оборона сызыкларын өзә. Никита Евдокимович берничә хәл иткеч юнәлешләрдә сугышларда катнашкан. Под местечком Кликаляй в Литве. Литвадагы Кликаляй янында ул дошманның танк армадасы белән тигезсез сугыш кабул итә. Аның сугышчан расчетына 50 фашист танкы килә. 6 фашист танкын алар юк итә. Соңгы тамчы канына кадәр көрәшә ул. Безнекеләр килеп җиткәндә аны инде үзенең сугышчан орудиясе янында һәлак булган хәлдә табалар. Ул Балтык буендагы Жагары шәһәрендә җирләнгән. И похоронен он в Прибалтике, в городе Жагара. Икенче Әлмәт районы Советлар Союзы герое Мотык Әхмәдуллин. Ул 1910 елда Урсалабаш авылында туа. 1942 елдан 1945 елга кадәр хәрби хәрәкәтләрдә катнаша. Сугышчан иптәшләре белән бергә 3 пулемет ноктасын юк итә. Ныгытылган ут ноктасын шартлата һәм дошманның контратакасын кире кага. Был он Ул инженер-сапер отделениесе командиры була. Дунай елгасын кичкәндә Будапешт янындагы Эрчи шәһәре янында аеруча батырлыгын күрсәтә. Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Сугыштан кайткач, тыныч тормышны торгызу өстендә эшли һәм 1974 елда Әлмәттә мөселман зиратына җирләнә. похоронен здесь у нас в 1974 году в Альметьевске на мусульманском кладбище. Дон орденының тулы кавалерлары Дон орденының барлык 3 дәрәҗәсе белән бүләкләнгән затлар. Алар Советлар Союзы геройларына тиңләнә. Мондый бүләккә Корбан Тимергалиев лаек була. Ул 1924 елда Килдебек авылында крестьян гаиләсендә туа. Бөек ватан сугышында 1943 елның маенда катнаша башлый. Белоруссия фронтында Варшаваны азат итү өчен һәм Берлин янында каты сугышларда була. После войны вернулся в город Альметьевск, восстанавливал мирную жизнь, жил по адресу улица Шагабуддина Маржани, нынешнее название, дом 165, где установлена ему мемориальная доска. Гарафетдин Салахетдинов 1920 елда Тойсуган авылында крестьян гаиләсендә туа. Одер елгасын кичү өчен сугышларда Берлин ныгытмаларын штурмлауда катнаша. 1945 елның 22 апрелендә командир бурычын үтәгәндә Гарафетдин Салахетдинов 16 немец солдатын юк итә. Һәм аның пулемет расчетының төгәл гамәлләре нәтиҗәсендә 62 немец солдаты һәм офицеры әсирлеккә алына. Сугыштан соң ул Ташкент шәһәрендә яши һәм җитештерүдә эшли. 1975 елда вафат була. Әлмәт урамларының берсе Михаил Алаев исемен йөртә. Ул 1925 елда Васильевка авылында туа. 1943 елның башында фронтка китә. Бөтен сугышчан юлын 79-нчы гвардия дивизиясенең 216-нчы гвардия укчы полкы составында уза. И погиб он уже после Великой Победы.
освобождая Европу. Ул бүйүк жеңүүдөн соң Европаны азат иткенде халак була. Германиянын Йена шәһәрендә җирләнә. Бүген дә бүлекләр үз геройларын табуны дәвам итә. Оборона министрлыгының үзәк архивының барлык документларын серсезләндергәндә беренче дәрәҗә Дон орденына бүлекләү кагазында ачалар. Һәм 2010 елда гына Васильевка авылында Михаил Алаевның Дон ордены туган абыйсына тапшырыла. И орден славы первой степени был вручен его родному брату только в 2010 году в селе Васильевка. Урамнарның берсе югары бүлекләр кавалеры утлы Катюшаларның беренче командиры полковник Бары Юсупов исемен йөртә. Батыр командир образын исән чагында ук бронза статуясында мәңгеләштерәләр. Крестьян гаиләсеннән чыккан, яшь чагында бабасы кебек игенче булырга хыялланган Бары гомерен хәрби хезмәткә багышлый. Старая Руссия янындагы каты сугышта каты яралана. Получил он такое тяжелое ранение осколочное в голову. А первоначально его приняли даже за погибшего. Но он подал признаки жизни, его отправили в Москву, сделали серию сложнейших операций. А, к сожалению, один глаз спасти не удалось. Бу кешеләрнең туган җирне саклаганда күрсәткән батырлыгы, фидакарлыгы якташларның һәм киләчәк буыннарның һәр вакыт горурлык һәм соклану хисе уятачак. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Уимблдон чемпионкасының профессиональ серләре гигант теннис тубында автограф һәм кумир белән селфи. Әлмәткә теннисче Вероника Кудерметова килде. Күптән түгел Татнефть амбассадоры зур шлем турнирында парлы разрядта титул яулый. Җиңүдән соңгы хис кичерешләр һәм алдагы планнар турында алдагы материалда. Уимблдон 2025 җиңүчесе Вероника Кудерметова дөрес техниканы күрсәтте һәм яшь теннисчыларга киңәшләр бирде. Ну, вообще, наверное, в разные периоды карьеры или сезона нужно по-разному тренироваться. Допустим, в подготовительный, я буду говорить про себя, да, в подготовительный период перед сезоном, когда происходит непосредственно предсезон, когда, естественно, первые 2 недели идет большой акцент на ОФП, специальную физическую подготовку. Теннис мәктәбендә тәрбияләнүчеләрнең күбесе өчен Россиянең танылган теннисчысы тарафыннан мондый остаханә ул көтелгән очрашу гына түгел, ә чын мотивация. Чөнки Вероника Кудерметова чын мәгънәсендә үҗәтлек һәм тенниска мәхәббәтнең зур шлем турнирларында җиңүгә китерү үрнәге. Уимблдон җиңүчесе билгеләп үткәнчә, аның соңгы визитыннан соң 4 ел эчендә Әлмәт теннисчыларының уйнау дәрәҗәсе бик нык үскән. Бу Виктор Смыков җитәкләгән Әлмәт теннис федерациясенең эше нәтиҗәсе. Понимаете, да, я волнуюсь, но мой противник на противоположной стороне тоже волнуется, тоже переживает. Поэтому самое главное, наверное, не показывать своему сопернику, что ты переживаешь. Просто внутри себя сказать: да, я хочу выиграть, я приложу все усилия, которые я могу. Ялгыз уеннарда уңышка ирешкән спортчы ярышта Бельгияле Элиза Мертенс белән уйный. Спорт мастера, атказанган тренер һәм Верониканың ире Сергей Демёхин сүзләренчә, кызлар кортта бер-берсен бик яхшы тулыландыралар. Вероника, вы правы. Сез хаклы, читтән карасаң Вероника ул кискен моментлар тудыра. Ә Элиза ул бик ышанычлы һәм тулысынча Верониканың кискен һөҗүмнәрен каплый. Минем карашка уенчыны күнектерергә, аның барлык аспектларда да көчле итәргә кирәк. Аннары ул парлы уенны да, ялгыз уенны да яхшы уйный алачак. И одиночку, и все, что только может. Очрашуда Вероника Кудерметова Элиза Мертенс белән дуслыгы, карьерада планнары турында сөйләде. Хәтта милли камыр һәм гади ризыкларга мәхәббәтен дә белдерде. Шундый югары дәрәҗәдәге титул Россия теннисчысы, Татнефть компаниясенең амбассадоры карьерасында беренче, ә Россия теннисы өчен парлы ярышлар тарихында 7нче булды. Бу җиңү өчен Вероникага еллар дәвамында эшләргә туры килгән. Это наша общая победа, и так что, надеюсь, юные теннисисты, спортсмены вдохновятся моими успехами и будут продолжать заниматься теннисом, и, надеюсь, в будущем показывать такие же результаты. Алда теннисчыны тагын турнирлар көтә. Аларга ул инде әзерләнә дә башлаган.
Бу ял көннәрендә Әлмәт матур вакыйгага Урам театрлары фестиваленә әзерләнә. Бәйрәм шәһәр урамнары кысаларыннан инде чыгарга өлгерде. Хәтта хастаханә палаталарына да үтеп керә. Җиңел канатлар Урам театрлары фестивале балалар хастаханәсенең кечкенә пациентларына шатлык китерде. Мы представляем благотворительный фонд «Татнефть» и Альметьевский уличный театр «Легкие крылья» уже 5 лет в городе Альметьевске делают фестиваль уличных театров. Оештыручылар фестивальне игълан итеп, дөньяның төрле почмакларыннан иҗат коллективларын катнашырга чакырган. Беренчеләрдән булып Үзбәкстан Республикасының Ферган өлкә курчак театры гадәти булмаган инициатива тәкъдим итә. Әлмәт балалар район хастаханәсе сабыйларына музыкаль чайхана спектаклен бүләк итәргә була. Где мы выступаем, всех приглашаем. Без шәһәр халкын һәм кунакларын барлык чыгышларыбызга да чакырып калабыз. Кайсы милләттән генә булса да бу спектакльне һәркем аңлаячак, чөнки бу сүзсез спектакль. Менә бу җылы очрашуның булуы безне бик сөендерә. Без спектакльне балалар хастаханәсеннән башлыйбыз. Бу да безне шатландыра. Сегодня мы начинаем свой спектакль вот отсюда, с детской больницы. Это тоже радует нас. Хастаханәдә балалар өчен уңай атмосфера булдыруга юнәлдерелгән авыру күңелсез түгел программасы эшли. Табиблар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар балаларның эмоциональ халәтенә уңай йогынты ясый, аларның сәламәтләнүенә ярдәм итә. Стационар 117 урынга исәпләнгән, әмма хәзер җәйкене пациентлар саны азрак, хастаханә 55%-ка икләнгән. Уколларда ясыйлар, операцияларда алган балалар бар. Шуңа күрә шушындый матур спектакльләрне карап, балалар тизрәк рәтләнеп, төзәлеп, тазарып чыгып китәләр Алла бирсә өйләренә. Шулай дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт безнең Татнефть идарәсенә. Шундый матур фестиваль рамкаларында дип әйтим инде русча. Безнең балалар больницасына да шушындый спектакльләр алып килеп безгә күрсәтү өчен. Мне очень понравилось то, что мне сегодня веселее, и то, что у меня сегодня такой прекрасный день. Хастаханәдәге хәйрия чыгышыннан соң Ферган театры 26 июльдә карнавал йөрешендә дә катнашачак. Ул Ленин мәйданыннан 16 сәгатьтә старт алачак һәм буалар шарлавыгында тәмамланачак. 27 июльдә әлеге мәйданчыкта театр үзенең музыкаль чайхана спектаклен барлык карарга теләүчеләргә тәкъдим итәчәк. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.